Узган җәйдә Татарстанда 154 меңнән артык бала сәламәтләндерү лагерьларында ял иткән. Татарстан Республикасы Министрлар кабинетында җәйге сәламәтләндерү кампаниясе йомгаклары белән таныштырдылар. Шулай итеп, каникуллар вакытында шатырлардан алып, шифахана курортларга кадәр 500дән артык лагерь эшләгән. Шәһәр читендәге лагерьларда 80 меңнән артык кеше, көндезге лагерьларда 70 меңгә якын бала ял иткән. Алар арасында ятим балалар, сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар, Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан килүчеләр дә бар. Һәм яшьләрнең ялын оештыру республикада иң мөһим социаль программаларның берсе. Ел сайын лагерьларда 200 меңнән артык бала ял итә. Һәм безнең республика яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, Россия төбәкләре арасында алдынгы урыннарда бара. Әлеге юнәлеш өчен җаваплы булган барлык өлкәләр дә сезонын зур әзерлек белән башлыйлар.